Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Шәһәргә COVID-19 вакциналар кайтты. Беренче прививканы медикларга ясадылар. Балалары нәрсә турында хыяллана? Шоуларны үзенчәлекле балаларның яңа ел хыялларын тормышка ашырырга ярдәм итәргә чакыралар. Пиротехника белән кулланырга ярый, әмма бөтен җирдә дә түгел. Салютларны кайда аттырырга була? Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 97 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шоуда коронавирусның тагын 11 яңа очрагы теркәлде. Соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 18 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 11975 очрагы теркәлде. Аларның 10445 терелгән, 29 узган тәүлектә. Теманы дәвам итеп, Шалуда COVID-19 вакцинация башланды. 7-нче шифаханәдә беренчеләрдән булып, ковид госпитальләрендә һәм шифаханәләрдә эшләүче медицина хезмәткәрләренә прививка ясадылар. Безнең төшерү төркеме беренчеләрдән булып, коронавирустан прививка ясау кампаниясының ничек узуын күрде. 7-нче шифаханәгә Спутник V вакцинасын шушы көннәрдә китерделәр, әмма әзерлек алдан ук башланды. Процедурага 48 сәгать кала пациентка анализлар тапшырырга кирәк. COVID-19 антитәннәргә конны, табиб-терапевта тулы карау узарга һәм анализ нәтиҗәләре буенча бәяләмә алырга. Бүген прививканы БСМП, сугыш ветераннары госпитале һәм 7-нче шифаханә медикларына ясадылар. Я считаю, что да, нужно для того, чтобы была какая-то защита. Надо от нее привиться. Вот. Не дожидаясь, пока придет болезнь и пока она разовьется. В этой болезни я не болел, не хотелось бы в будущем переболеть, и тем более все-таки я работаю в больнице скорой медицинской помощи. Решил себя обезопасить. Спутник V Россия вакцинасы 18 яшьтән 60 яшькә кадәрге өлкән кешеләр өчен билгеләнгән. Гражданнар бушлай ирекле рәвештә прививка ясата ала. В нашу поликлинику поступила первая партия вакцины «Спутник V» против коронавирусной инфекции в количестве 110 доз. Вакцинация будет проводиться в два этапа. Сначала вводится компонент 1 и через 21 день вводится компонент номер 2. После прививки пациенту рекомендуют соблюдать покой, и за пациентом в медицинской организации наблюдает медицинский работник в течение 30 минут. Противопоказанием к вакцинации являются любые острые, обострение хронических заболеваний, беременность, грудное вскармливание, возраст до 18 лет и старше 60 лет. Вакцина кайтканнан соң шәһәрнең башка медицина учреждениеләрдә җәлеп ителәчәк. Татарстанга барлыгы 2900 доза Спутник V вакцинасы кайтты. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шалуда шәһәрара маршрутларда йөрүче автобусларны тикшерделәр. Автоинспекторлар җәмәгать транспортларының юллардагы тәртибенә генә түгел, аларның техник торышларына да игътибар иттеләр. Иртәнге рейдта безнең төшерү төркемедә булды. Сүндерелгән яки төзек булмаган тахограф, алгы тәрәзә пыяласындагы чатнаган урыннар, иң киң таралган кагыйдә бозулар. Алексей Юрьевич, когда поменять лобовухи? У меня обещали поменять. Что за нарушение? Что оформляют? Лобовое стекло. Трещина лобовом. Большой штраф будет? Да нет, небольшой. 500 рублей. 3 сәгатьлек тикшерү барышында 5 штраф язылды. Алар барысы да төзек булмаган килеш транспорт чарасы белән идарә итү турындагы мәддәгә карый. Автобусларның документларын һәм техник торышларын тикшерүдән тыш, рейд вакытында пассажирларда махсус битлекләр һәм машина йөртүчеләрдә шәхси саклану җыенмалары булуга аерым игътибар бирелде. Безмасочники на борту есть? Нету. Нету. А у самого индивидуальная защита перчатки? А это что? А это что? Документацию проверили, все в порядке? Обязательно. Шолда автобус йөртүчеләр гаибе белән юл транспорт хәрәкәтләренең артуы күзәтелә. Быел гына да мондый хәрәкәтләрдә 10 кеше зыян күргән. ЮХИДИ хезмәткәрләре автомобильчеләргә пассажирлар йөртүгә җаваплылык белән карарга киңәш итә. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар.
Пиротехника белән кулланырга ярый, әмма бөтен җирдә дә түгел. Шәһәрдә салютларны 3 урында оештырырга мөмкин булачак. Икесе аның Җиңү паркында һәм шәһәр пляжы янында булса, өченчесе Комсомол районындагы төзүчеләр стадионы артында Мәләкәс яр буенда. Бу мәйданчыкларның барысы да беренче янгын сүндерү җайланмалары һәм пиротехник эшләнмәләрне эшләтеп җибәргәндә куркынычсызлык чаралары турында мәгълүмат стендлары белән җиһазландырылган. Мондый шикләүләр шәһәр башкарма комитеты тарафыннан янгынга каршы махсус режим белән бәйле рәвештә каралган. Янгынга каршы кагыйдәләрне бузучы физик затларга штраф 2000-дән 4000 сумга кадәр булачак. Әлеге режим 20 декабрьдән 10 гыйнварга кадәр гамәлдә. Игелекне һәркем кыла ала, яңа ел алды кызыгысы, карлы урамнарда йөрү, бүләкләр әзерләү яңа ел алды мәшәкатьләренең аерылгысыз өлеше булып тора. Әмма бу һәр кешедән әлеге гади шатлыкларны тыя дигәне сүз түгел. Яткан җирдән тора алмаучы, кыш бабайга хат яза алмаган, үз теләкләрен сөйли алмаган балалар да бар. Физик мөмкинлекләре шикле балаларның әниләре инициатив төркем булдырган. Анда һәр теләгән кеше катнашып балаларның хыялын чынга ашыруда ярдәм итә ала. Безнең төшерү төркеме берничә гаиләдә булып, балаларның теләкләре турында белде. Это тебе от Деда Мороза и Снегурочки. Держи, смотри. Смотри, что там. Кечкенә Димага 5 яшь, аңарга церебраль паралич авыруы. Ул йөри алмый, бар тик уң кулы гына эшли. Әмма табиблар фаразы буенча Дима аякка баса алачак. Хәзер малай тернәкләндерү курслары уза, массажга йөри, дәвалау физкультурасы һәм йөзү белән шөгыльләнә. Он любит очень машинки, именно спецтехнику. Любую спецтехнику, там дороги, заклад, асфальтоукладчик, там краны, пожарные машины, еще какие-то, мусорные машины. Ему вот нравится вот с мигалками, сигнализациями. Чтобы, те машины, которые приносят пользу. Дима сөйләшергә яратам, туганнары белән бик тату. Балалар бакчасына да йөри, кечкенә чагыннан ук тирә-юнь мөхиткә карата кайгыртучан мөнәсәбәт күрсәтә. Какую хочешь игрушку на Новый год и почему ты ее хочешь? Чтобы город был чистый. Чтобы город был чистый? Да. Мусоровоз хочешь? Да. Мондый үзенчәлекле балалар шәһәрдә аз түгел, аларның һәр кайсысын үз тарихлары һәм үз хыяллары бар. Менә 3нче ел инде гаиләләр бер-берсенә ярдәм итешеп яши, костюмнар киеп, алар балаларга ихлас хисләр һәм чын могҗиза бүләк итә. В этом году у меня 44 заявки. В прошлом году мы объехали 37 детей. Ну, помочь нам можно чем? Можно приносить подарки, вот. Можно перечислять денежку на карту. Все отчеты, все мы публикуем в соцсетях, что покупаем. Вот. Но дети у нас разные, с подарками угадать очень тяжело. Үзенчәлекле балаларга һәр теләгән кеше ярдәм итә ала. Моны ничек эшләргә икәнен 8 986 923 20 04 телефоны аша белергә мөмкин. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Валиева, сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Здоровые кости и суставы – залог бодрого самочувствия. Санаторий Шифаласу и Жминводы предлагает уникальные лечебные программы опорно-двигательной системы, здоровых суставов и легкой вам походки. Окунитесь в мир восточной сказки на грандиозной распродаже товаров из Индии «Сказочный Восток» с 11 по 20 декабря в Экспо Кама. 5 января. ДК КамАЗ. Новогодняя сказка. Волшебный ларец Деда Мороза. 54 34 45. 7 января. ДК КамАЗ. Елена Проклова, Евгений Сидихин, Антон и Елена Хабаровы в лирической комедии «Судьба в подарок».